İsmail Hakkı Bursavi, Ruhul Beyan, Hikayeler hem Nasihatler. İzgi Kur'an'ın bik küp tefsirleri var, ama Ruhul Beyan kibikleri başka mügayin yoktur. Bu, köngülnün en nişke kıllarında tibrete alırlık, bik matur hikayeler hem nasihatler jayılması. Eligi eserinin uzunşeligi, Kur'an ayetlerinin mağnesin, yaki şuşa ayetlerden çıkan neticelerini anlata durgan kıssalar getirilüyor. Bunda iske alıngan vakigalar uylandıra, özümüzün gamellerini elekkegi kişilerinin yaşav revuşu bilen çağıştırırga hem gibretlenirge itere. Birevde kurmegen orun. Allah'ının dostu bulgan bir kişinin okuşları var idi. Әмма ул араларыннан берсен башкаларга караганда айрыша нык яратты һәм аңа күбрәк игътибар бирде. Калган укучылары: "Нигә сез аңа шул хәтле игътибар бирәсез? Без дә сезнең укучыларыгыз бит" дигәннәр. Укытучы: "Мин сезгә нигә аңа күбрәк игътибар бирүемне аңлатырмын" дип җавап бирә. Шуннан соң һәр укучысына берәр кош биреп, Birevde көрмей тұрған урынданы шалырға куша. Окуучулар төрлүсү төрлү якка таралышып, күпмедир вакыттан соң шалынган кушлар белән кайтып керәләр. Әмма шәйхтән күбрәк игътибар алган укучы тере куш белән кайта. Шәйх әлеге укучысыннан: "Нигә кушны суймадың?" дип сорый. Ул: "Сез кушны берәүдә күрми торган җирдә шалырга куштыгыз бит. Әмма мин берәүдә күрми торган урынны белмим" дип җавап бирә. Моны ишеткән шәйх үзенең укучыларына борылып: "Менә шуның өчен дә мин аны башкалардан күбрәк яратам да инде" дип әйтә. Насихат. Коръәндә Аллаһы Тәгалә былай дигән: "Ул сезнең белән бергә. Аллаһы сезнең ни кылганнарыгызны күреп тора." Әл-Хадид сүрәсе 4-нче аят. Рухул Баян китабыннан.